9 май Бөек Җиңүнең 75 еллыгы. Мин бүген ике бабам уртасында, ике сугыш ветераны уртасында бер горурлык хисе белән басып торам. Мифтах бабам сугышка кадәр үк Казан педагогик техникумын тәмамлый, Биектау районы Мәмдәл авылында тарих укытучысы булып эшли, 19 яшендә мәктәп директоры була һәм 39 елда армиягә чакырылып, Беларусь тигезчегендә хезмәт итә. Бөек Ватан сугышын иң беренче минутларында ук каршы ала. Һәм аннан соң 46 елда гына Исәнстау әйләнеп кайта. Авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый, агроном булып эшли. Арча сорт сынау участогының 20 елдан артык директоры булды. 90 елларда үзгәрешләрдән соң авылның беренче мулласы булып, беренче мәчетне салдырып, хөрмәтле шәхес булып яшәде. Мин аның тәрбиясендә үсүем белән бәхетлемен. Хәсән бабам шулай беренче көннәреннән үк сугышка китә. Аны җиңү таңын Германиядә танкист барак каршы ала. 9 май һәр вакытта безнең өчен моңсу да, шул вакытта күңелле дә бәйрәм. Ике бабамның да сугышта булуларына, ватаннарын ирләр шафатлавы белән мин һәр вакытта да горурланып яшим. Biz frontavik балалары. Сугышның аның каты бәгырьле статистикасы бар. Ул яу кырында ятып үлгән совет солдатларын гына санарлы. Ләкин чынбарлыкта исә аларның җәрәхәтләнеп, яраланып, зәгыйфләнеп, үз өенә кайтып үлгәннәре күпме? Менә минем әти шундыйлардан. Эш шунда ки, безнең 1943 елның апрелендә Днестр елгасын кичү дигән зур вакыйга бар. Һәм менә әти аны сөйләп калдыруынча, шушы Днестр елгасын, ул сыек боз дип атала торган елга, апрель аенда 3 тәүлек буе, 3 көн буе шушы елганы кичкәннәр. Теге яр плацдармын алыр өчен. Һәм менә монда әти үпкәсенә салкын тидерә. Кайткач инде ул озак яшәми. 45 елның августында кайта һәм шушы кайтуыннан соң 45 яшендә үзе мин туган елны үлеп китә. Сугышның аның темасы матур әдәбиятта бик эстетик итеп бирелә, тасвирлана. Ул ни өчендер бизәргә тырышабыз без аны. Анда мәхәббәт проблемаларын күтәрергә тырышабыз. Ләкин чынбарлыкта сугыш фаҗигасын бер генә язучы да язып бетерә алмаячак. Бәлки аларны язырга ярамаган яклары да бардыр. Менә шушы әтинең инде без дан ордены, боевые заслуги дигән медальләре белән уйнап үстек. Шуннан ары истәлеге калмагандай. Әтиен Нуриев Вәкил Нуретдин улы җиңү көнен атаклы Псков десант дивизиясендә каршы ала. Сугыш беткәч тә әле 7 ел хезмәт итеп туган ягына әйләнеп кайта. Кайткач Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Аны уңышлы тәмамлап, гомер буена Арча районы Сеҗә авылында инженер-механик булып эшли. Минем бабаем Галиев Солтангали Гали улы 1898 елны Баулы районы Татар-Димскәй авылында якты дөньяга килә. 1942 елны ул Бөек Ватан сугышына китә. Аның белән бергә 5 бер туганы да сугышка китәләр. Шулай ук Солтангали бабаебызның Хәсән улы да яу кырына китә. Ләкин аларның берсе дә туган җирләренә яңадан әйләнеп кайтмыйлар. Солтангали бабай турында без хәбәрсез югалган дигәнне генә белә идек. Һәм менә бик күп эзләнүләрдән соң аның оныкчыгы Айдар күптән түгел генә бабаебызның Ленинград өчен барган аяусыз көрәштә һәлак булганлыгын белде. Ул туганнар каберлегендә җирләнгән. Әлеге фотода бабаебыз сугышка киткән көнне төшкән. Без бабаебыз белән бик горурланабыз. Аның батырлыгын бер вакытта да онытмаячакбыз. Минем бабам, әниемнең әтисе Зиннәтулла Гафаров тумышы белән Балтач районының Кенәбаш авылыннан. Ул сугышка кадәр Балтач районының Арбор авылында укытучы мәктәп директоры булып эшли. Бабам сугышка 1941 елны китә. Әбием әйтүе буенча, аның соңгы хаты Брест-Литовск шәһәреннән килә. Бабам сугыш башланып озакта узмый, Брест янындагы кытышкыч сугышлар вакытында хәбәрсез югала. Ул сугышка киткәндә әниемә бит әле нибары 3 кенә яшь булган. Шуңа күрә әнием гомере буена әтисен сагынып, юксынып яшәде. Менә 1994 елны Хәтер китабы чыкты. Әлеге китапта
минем Зиннәтулла бабамның да фоторәсеме һәм аның турында мәгълүмат урнаштырылган. Бу китапның дөньяга чыгуы безнең гаилә, нәселебез аеруча әни өчен бик истәлекле зур вакыйга булды. Әнием шушы китапны карап үзенә юаныч таба иде. Менә бабамның фоторәсеме һәм аның турында мәгълүмат. Минем бабам Хәсәнов Гыйзетдин Габдулгазиз улы 1941 елның 23 августында Таҗикстанның Ригар шәһәре военкоматыннан сугышка алына. Ул үзенең сугыш юлын Мәскәүне саклаудан башлаган һәм җиңү көнен Берлинда каршылаган. Сугышта күрсәткән күп кенә батырлыклары өчен ул орден, медальләр белән бүләкләнгән. Шулар арасыннан иң кадерлесе 1943 елның январь аенда бирелгән хәрби батырлыклар өчен медале дип сөйли иде бабам. Дәвәтиемнең әтисе Ханмурзин Сәмигулла хан Мирза улы 1902 елның 23 декабрендә хәзерге Буа районы Каенлык авылында дөньяга килгән. 1941 елның җәендә сугышка алынган. Шул ук елны яраланган. 1942 елны госпитальдән чыккач, Мәскәү шәһәренең хәрби заводына эшкә урнашкан. Туган ягы Каенлык авылына 1946 елда кайткан. 86 яшендә дөнья куйган. Кызганычка каршы, аның олы улы Гарифулла сугыш кырында ятып калган. Ул Белоруссия якларында җирләнгән.